Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вә салату вәссәламу аля нәбиина Мухәммәд вә аля алихи вә сахби әҗмәгыйн. Әмма бәд, бүгенге дәрестә без мәд хәрефләре белән танышып китербез. Мәд хәрефләре ул хәрефләрне сузып уку дигәнне аңлата. Безнең гарәп телендә өч төрле мәд хәрефе бар. Берсе әлиф, икенчесе вау һәм өченчесе Я. Нәрсә дигән сүз бу? Мәсәлән, берәр хәрефтән соң әлиф яки вау яки я килә икән, һәм әлиф алдыннан фәтхә килсә, вау алдыннан хәрефнең хәрәкәсе дамма булса, һәм хәрефтә я алдыннан инде кәсре булса, бу хәрефләр безнең сузылып укыла ике микъдарда. Мәсәлән, мисал күрсәтәм хәзер. Боларны бетерәбез. Мисал, мәсәлән, ал әйдәгез Б, Б хәрефе. Без нәрсә дидек? Б хәрефе, мәсәлән, фәтхә белән килсә, һәм аның артыннан инде әлиф килсә, сузылып укыла дидек. Мәсәлән, Б хәрефе. Б, әлиф алдыннан фәтхә тора. Аннан соң шушы әлиф үз хәрефе. Ничек укыла бу? Б. Ягъни ике микъдарда сузылып укыла. Б. Әгәр дә Б хәрефе кәсре белән килә икән, һәм Б хәрефеннән соң Я хәрефе килсә, мәсәлән, Б хәрефе һәм Я. Әгәр дә Б хәрефе кәсре белән килә, аннан соң Я булса, бу безнең шулай ук ике тапкыр сузып укыла. Ничек итеп? Би. Әгәр дә вау белән килсә, мәсәлән, Б хәрефе килде ди, вау хәрефе белән. Вау хәрефе алдыннан дамма килсә, бу дип ике микъдарга сузылып укыла. Хәзер без аны Муалиссәни китабындагы күнегүләр белән тагын да инде чыныктырып китербез. Ә китапны алабыз. Ул безнең Муалим Сәни 18 биттә озын сузыклар мәд дип атала. Менә өч хәреф безнең шулаймы? Әлиф, я, вау. Һәм менә монда да күнегүләр бар. Без аны хә якынайтып китербез күнегүгә аңлаешлы булсын өчен. Мәсәлән, без караган күнегү. Бә, би, бу. Нәрсә дидек? Әлиф алдыннан фәтхә килә икән, ул безнең ике микъдарда ә итеп сузыла. Бә. Әгәр дә б хәрефеннән соң Б хәрефе кәсрә белән булса, менә кәсрә, аннан соң я булса, гарәп басмасында гадәттә күп вакытта инде янең менә ике ноктасы куелмый. Ләкин я хәрефе менә шушындый инде чүмеч кеберәк була икән, ул безнең бәрбер я булып укыла. Моңа игътибарлы булырга кирәк. Мәсәлән, монда да әйтеп барачакмын мин. Менә монда да б хәрефе кәсрә белән килде, ләкин бның кәсрәсе Б астына куймаганнар, Е астына куйганнар. Бу безнең би дип ике тапкыр сузылып укыла. Ни өчен? Чөнки Я хәрефе килә, ул безнең мәд хәрефләреннән, ә Я алдыннан Бның кәсрә хәрәкәсе бар. Шуңа күрә би дип укыла. Мәсәлән, бу безнең вау мәд хәрефләреннән өч төрле әлиф, я, вау. Шулай бит? Менә монда да мәд хәрефе вау һәм вау хәрефе алдыннан Дамма хәрәкәсе килә. Һәм ул безнең ике тапкыр сузылып укыла. Бу. Җә, җи, җу. Дә, ди, ду. Күрәбез, я хәрефе ике ноктасыз, әмма ләкин ул барыбер я булып укыла. Тә, ти, ту. Ха, хи, ху. Зә, зи, зу. Сә, си, су. Хо, монда ә түгел инде, а, хо, хи, ху, ра, ры, ру. Хәзер икенче ягын карыйбыз. Зә, зи, зу. Сә, си, су. Шә, ши, шу. Менә со хәрефе каты, шулай булгач, со, сы, су. До, ды, ду. То, ты, ту. Йомшак хәрефләрдә ә, и, у, ә каты хәрефләрдә ничек? Зо, зы, зу. А, ый, у. Ә, и, гу. Га, гый, гу. Ике тапкыр сузабыз. Ни өчен? Чөнки әлиф тә, я дә, у да мәд хәрефләреннән вау. Һәм алар алдыннан әлиф алдыннан фәтха килсә, я алдыннан кәсрә килсә, вау алдыннан дамма килсә, сузып укыла дидек. Ике микъдарда. Фә, фи, фу. Ка, кый, ку. Кә, ки, ку. Лә, ли, лю. Менә бу ләм хәрефе һәм аңа әлиф кушылган. Ул безнең була лә. Лә, ли, лю. Мә, ми, му. Нә, ни, ну. Вә, ви, ү. Һә, һи, һү. Я, и, ю. Бу, би, бә, ю, би, я, ту, һи, тә, һү, ти, һә, су, ви, сә. Монда инде төрле хәрефләр белән килә. Әзрәк буташтырып алыр өчен. У, ти, вә, җу, ни, җә, ну, җи, нә, ху, ми, хә, му, хи, мә, ху, ли, ха, лю, хи, лә. Тагын монда ләм име? Ләмгә әлиф куйганнар. Менә шушындый фасонда була. Лә, ду, ки, дә, ку, ди, кә. Әгәр дә ку, ди, кә дип укысак, хата була. Чөнки сузмыйбыз. Ә мәд хәрефләрен сузып укырга кирәк. Ку, ди, кә, зу, кы, зә, ку, ку, с, ви, ко, ру, фи, ро, фу, ры, фә. Икенче бит. Зу, гы, зә, гу, зи, га, су, и, сә, у, си, ә, шу, зи, шә, зу, ши, зо, су, ты, со, ту, сы, то, ду, и, до. Хәзер безнең шулай сүзләр белән күнегүләр килә инде. Боларын да карап китербез. Шул ук күнегүләр, әмма инде тулы бер Коръәндә килгән сүзләр белән. Сән күнегүләр. Мәлу, хәлу. Мал, мал инде безнең татар телендә кебек инде. Нәру, нәр ут дигән сүз. Җәһу, шәму, сәму, бәри, али, радый, кадый, һәди, хәли, кәләму, Сәламу, кәлам сүз, сәлам, сәлам бирү инде. Хәләлу, хәләлне беләбез инде шулай бит. Төрле ит упаковкаларында хәләл дип язылган, ягъни рөхсәт ителгән, ярый дигән сүз. Хараму, харам тыелган инде. Җәләлу, җәмәлу, кәмәлу, имаму, имам, имам, мулла, хәзрәт. Хисабу, хисап инде. Низаму, низаму, закон инде. Гурабу, гуляму, губару, губар, гулям ул яшь олан дигән сүз инде. Яшь малай. Губар тузан дигән сүз. Турабу, әмвалу, әхвалу, әгъмалу, әгъләму, әмвату, әмраду, قواعد عواميل شواهيد جواهير كواكب كواكب планеталар مكاتب إكرام إعلام إخلاص ихласлылык инде бу эчкерсезлек изһару ислаху ифсаду ифсад ул бозыклылык дигән сүз инде бозу алиму алим дигән сүз сабиру маһир талибу талиб шәкерт дигән сүз фатих ачучы салих салих ул безнең изге праведный дигән сүз инде кама тафа таба قولي طوفي توبي يقال يطاف يتاب يقول تقوم يطوف يطوفون تقولون ينصرون تدخلون يعلمون تعلمون يشهدون تضربون ترجعون تجلسون يكرمون تسلمون. Монда аңларга кирәк мәд хәрефләре куя. Аңлап барабыздыр шулай бит. Монда вау менә аның алдыннан дамма килә. Юхлисуна менә. Тукримуна менә монда вау, монда дамма. Ике тапкыр сузабыз. Юнсаруна менә вау хәрефе һәм дамма. Тудрабуна яҗтамиуна تكتسبون يحتسبون تستشهدون يستخرجون. أشكرا أنصرا اعلما أشكري أنصري اعلمي مكرمان مسلمان. күрәбез име? Әлиф фәтхә. Мухлисани әлиф фәтхә сузабыз. Мунфикани әлиф фәтхә. Мукримуна дамма вау. Муслимуна мухлисуна мунфикуна муслимату әлиф фәтхә. Мухлисату мансуруна. Монда икәү инде. Вау дамма вау дамма. Матлубуна милу нилу филу хину сину шину. Кәсра я кәсра я сузабыз. Кәриму сузабыз. Кәсра я. Алиму сузабыз. Я һәм кәсра. Сәмиу азизу хакиму. Икенче бит. Мискину я кәсра. Ми'тиру я кәсра. Ифриту Идрису. Идрис кеше исеме шулай бит. Менә кәсра, менә я. Та'лиму я кәсра. Тәдрису тәбрику тәхсину. Би'a миля гыйша яби'у ямилу я кәсра сузабыз. Таишу табиина тавариху таравиху. Таравих намазы шулай бит. Мукримина муслимина. Безгә хәзер менә мусхаф Куранны алып шушы карарга кирәк. Мәд хәрефләре кая? Мәсәлән, без белгән сүрәләрне генә ачык, менә нинди кагыйдә өйрәнсәк тә, Куранны, мусхафны ачып, безгә шушы өйрәнгән кагыйдәне практикага кертеп, эзләп табырга тырышырга кирәк. Беренчедән, без мусхафка, Куранга да чыныгабыз, күнегәбез. Икенчедән, кагыйдәне дә гамәлдә кулланырга өйрәнәбез. Мәсәлән, Фәләк сүрәсен генә алып, һәм моннан эзләргә кирәк. Кая без үткән мәд хәрефләре? Менә күрәбез. Кул әгузу, шулай бит? Менә вау хәрефе аның алдыннан дамма килә. Димәк, әгузуда без сузабыз. Әгузу. Әгузу генә түгел, ә әгузу. Шуннан киттек. Фәләк тә юк, шулай бит? Монда икенче кагыйдә. Мә. Күрәбезме? Менә фәтхә, Әлиф. Димәк, сузабыз. Мә халак. Шулай бит? Шуннан киттек. Тагын менә әлиф чорады һәм аның алдыннан фәтхә тора. Димәк, нишлибез? Сузабыз. Гасикин. Тагын идә. Күрәбезме? Әлиф, аның алдыннан фәтхә сузабыз. Гасикин гына түгел, ә димәк, гасикин. Изә генә түгел, ә идә. Шуннан соң киттек. Фил шәри. Менә хәсидин шулай бит. Фәтхә, әлиф, тагын шулай идә. Һәм менә шулай Коръәнне алып безгә шулай эзләргә кирәк төрле сүрәләрдән әзрәк күнегергә. Мәсәлән, монда шулай ук аузуда шулай бит. Вау, дамма, нәс, әлиф, фәтхә, нәс монда да, монда да менә вәсвәсил менә әлиф, Фәтхә вәс вәсил. Монда шулай ук нәс, ханнәс, әлиф, фәтхә, әлләзи. Күрәбезме? Я һәм аның алдыннан кәсре тора. Менә монда судур, вау һәм ламма. Нәс, әлиф, фәтхә. Монда да шулай ук әлиф, фәтхә. Менә шулай Коръәнне алып безгә күнегүләрне эшләргә кирәк. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.